Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Педагог һөнәрен үстерүгә юнәлтеп, Чаллы дәүләт педагогика университетында яшь педагогларга багышлау тантанасы үтте. Сәламәтләнүгә шанс. Чаллыга Лисичанскидан дәвалануга мохтаҗ булган гаиләләр килде. Сәламәтләнүгә шанс. Чаллыга Лисичанскидан дәвалануга һәм тернәкләндерүгә мохтаҗ булган гаиләләр килде. Үз шәһәрләрендә алар барлык кирәкле медицина ярдәмен ала алмый, аннан башка аларга ярамый. Сәламәтлек торышлары начараерга мөмкин. Чыгарылышларыбызның берсендә без балаларның чудо-дети дәвалау һәм педагогика үзәгендә шөгыльләнүләре турында сөйләгән идек. Бүген Риа-центрда нинди ярдәм алулары турында күрсәтербез. Лисичанскидан инде 5 гаилә Чаллыда медицина ярдәме алган, хәзер тернәкләндерү һәм дәвалау курсларын тагын 2 бала уза. Дети с очень серьезными патологиями, естественно, и со страхом войны тоже. Поэтому пока 2. Эти дети очень побиты не только болезнью, они побиты еще судьбой, военными действиями. Ну, к примеру, одну из девочек вы сейчас видели, завтра мы повезем ее в отделение нейрохирургии. Кроме всего прочего, у нее еще и перебитый позвоночник. Чаллы эшмәкәрләре ярдәм күрсәтә, шуңа гаиләләр бернәрсә өчен дә түләми. Проектның инициаторы һәм җитәкчесе Рөстәм Гатин. Барысы да церебраль паралич диагнозлы бала булган гаиләдән башланган. Перевозили мы их окольными путями первое время, по разбитым дорогам, по опасным путям, провозили через границу. Благо у них у всех были документы. И вот с этим всем мы их вместе со мной садились на поезд. Приезжали в Казань. В Казани нас встречала специальная машина. Детишки, само собой, особенные. Сами они одни приехать не могут. Их должны сопровождать взрослые, родители. Бывает даже и все семьи целиком. Наша задача оттуда детей сначала на поезде, потом специальным транспортом, возможно, иногда приходится реанимобили привлекать, привозить их сюда, в Челны. Проект ярты ел гамәлгә ашырыла. Ярдәм үзенчәлекле балалары булган 25 гаиләгә таләп ителә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чаллы дәүләт педагогика университетында профильле психология педагогика сыйныфларында укучылар өчен яшь педагогларга багышлау тантанасы үтте. Мәгариф системасы вәкилләрен әлеге мөһим вакыйга белән шәһәр мэры Наил Мәгъдиев котлады. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Татарстанда 200-дән артык мәктәптә 301 педагогик сыйныф исәпләнә, аларда 6000-нән артык укучы белем ала. Мы надеемся, что именно выпускники педагогических классов далее станут именно претендентами и на целевое обучение, и претендентами на педагогические специальности наших педагогических вузов и педагогических колледжей. Яңа уку елында Чаллыда 4 гомуми белем бирү учреждениесендә психология, педагогика сыйныфлары ачылды. Булар 25, 29, 33 һәм 55 мәктәпләр. Профиль сыйныфларда эш педагог һөнәрен үстерүгә юнәлдерелә. Это будет не просто занятие, это будет погружение в профессию. Причем это погружение будет с помощью и преподавателей нашего Набережно-Челнинского государственного педагогического университета, и ваши учителя будут вместе с вами работать над тем, чтобы понимать, что же такое учитель. Әһәмиятле вакыйга белән укучыларны шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та котлады. Педагог — это, наверное, друзья мои, не только профессия. Это призвание, это высокая миссия. И этому призванию, этой высокой миссии необходимо соответствовать. И то, что в последние годы руководством педагогического университета, руководством города, педагогическим сообществом уделяется особое внимание подготовке педагогических кадров, на наш взгляд, это очень важно.
Шулай кванториум, педагогик технопарка, психология, педагогия сыйныфларында билим алучы тагы да күбрәк укучыларны алга таба педагогика югары уку йортына кергә җәлеп итәр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Киң үлчәмле рәт, ышанычлылык, уңайлылык һәм арзан бәяләр. Йорчалыда Белоруссия оя киемнәре күргәзмәсе ярминкәсе эшен дәвам итә. Оя киеменнән тыш монда шулай ук өс киемнәре дә алырга мөмкин. Белоруссия оя киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Күргәзмәдә Белоруссия җитештерүчеләреннән сыйфатлы, җылы һәм күп төрле ая киемнәре табарга мөмкин. Барлык модельләр дә табигый материаллардан эшләнгән, уңай яклары арасында сыгылмый, таймый торган азлыклы һәм уңайлы үкчә. Проблемалы аяклар өчен дә аяк киемнәре бар. Сегодня пришла, чтобы приобрести ботинки зимние для мужа. Выбрала, спасибо большое. Хорошего качества обувь. Всегда пользуемся услугами этой торговли. Удобно, хорошо, мягко. Прекрасно. Мы очень рады. Спасибо им. На рынке они ни то ни сё, не лезут, узкие. Потом замки постоянно ломаются. А здесь уж как-то вот третью пару уж берем. Ничего, хорошо. Нам все нравится. И не очень дорого. Монда консультантлар көзге кышкы сезонның яңа тенденцияләре турында сөйләячәк. Күргәзмәдә күн курткалар, дубленкалар, пуховиклар бар. Перед вами, пожалуйста, модель мужской куртки из эко-кожи на натуральной овечьей шерсти. Овечья шерсть очень легкая, теплая, согревает любую погоду. Куртки представлены для настоящих солидных мужчин большого размера, до 72-го. Значит, она утеплена натуральным мехом и верблюжьей шерстью. Очень теплая, при этом очень легкая, невесомая. Согреет любую погоду. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе 9-дан 18 сәгатькә кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бүгінгі менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин Сибиряк, проспект Мира, 12А. Остановка Медгородок. 9-й комплекс, 12А. Продсклад Победа. Колбаски охотские от Мецлер 95,90. Крупа гречневая Царица полей 58,50.